Өстелдегі календарьда 1945 ауылының güzeline узган ел толды 15. Көкірәкләрдә орден медаль сугыштан егеп кайта. 16 яшьлек güzelнең аягында чабатар илем. Алтаннарда уяна өйдә Баянышы расы яна. Дошманнарны да җиңәбез Сталин бабай кушканга. Гел алга таба барабыз партия тырышканга. Ничә ел тамак туймый шәрәк бәрәңге белән. Әле дә җәй көннәре бар урман кырларда үлән алга. Безнең паравоз чаба килен, бара җиңүгә таба. Тапканнар кияүгә чыкты, өйләнделәр егетләр. Кәкәр суксын сугышларын, өзелде бит өметләр. Онытылды 16 яшь, әйдәсен 30 тулсын. Кукурузын да чәчәбез, тамактына тук булсын алга. Өмиттер ашыкты заман бәхет, килмей нигәдер һаман. Утыздан соң 40-да шунда гына 50-се медаль белән тула инде күлмәгеңнең җиңелесе. Ир татамнан кара көнгә күргәнең гел эшкә эш. Салкын юрган ялгыз җаның, әллә тормыш, әллә төш безгә. Түзәмәде авырлык Ходай, таудай сабырлык. Өстәлдәге календарьда 2000-нче барыбыз да бәхет көтә. Салкын гүргә кергәнче ордыны таккан егетләрнең берсе дә калмаганнар. Кыз әби булып яшәп кияүгә бармаганнар алга.